Туган телем татар теле. Татбиләр авылы, Гөлнур Хөрмәева. Туган телем татар теле. Борынгы Болгар теле. Казан ханнары сөйләшкән, дала кызлары серләшкән, аксакаллар эш киңәшкән, ир-егетләр көч сынашкан, Бөек Тукай дан җырлаган, әби-бабамнар теле. Диңгез күлләр, далалардан, урман-кырлар басулардан, биек таулар өсләреннән, хәтта шахта төпләреннән, явыз сугыш кырларыннан яңгыраган анам теле. Туган телем, иркә гөлем, әткәм, әнкәмнең теле, күпне күргән кыр чәчәгем, яшисең син һаман тере. Имәндәй нык, көчле дә син, талдай нечкә, сыгылмалы, җәйге җилдәй иркәлисең. Җырларың да назлы, моңлы, теле барының иле бар шул, ятим булып читтә калмас. Буыннарның чылбыры ул, бабамнардан калган мирас.